Тапшыруга еш кына шул кадәр җылы эчтәлекле хатлар килгәч, күңелләр шатлана. Районыбыз, гомумән, милләтебез горурлыгы булган якташыбыз Саляева Расимә Исхаковна бүген олы гомер тантанасын каршылый. Аңа 80 яшь тула. Бар якыннары бергә җыелып, аңа багышлаган махсус бәйрәм иртәсе хәзерләргә булганнар. Беренчеләрдән булып, бердән-бер яраткан кызы Ахметова Гөлсинә Хиялиевна кытлар. 80 еллык кеше гомере. Бу күпме соң? Әллә азмы? Яшь кешеләр өчен бу әллә нинди бер биеклек алу булса, олыларга күз ачып йомганчы узган вакыт кына. Ничә яшьләрен генә тутырса да, мин газиз әниемнең гомер елларын бер генә дә санап барасым килми. Чөнки һаман да әнием минем өчен иң яше, иң матуры булып тора. Бәхетле кешеләрнең берсе газизыбыз. Чөнки үзенең 80 яшьлек гомер тантанасын ул үзе әни һәм әби буларак кына каршыламый. Оныкчалары өчен дәү әни дә була алды. Сөеклем мине укытып, олы тормышка басарга ярдәм итте. Үзе ул бик ачык, шат күңелле, матур йөзле кеше. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кулларыннан алтын тама дигәндәй, нигә генә алынмасын, барысын да җиренә җиткереп эшли ала. Аеруча тәмле ризыклар пешерергә ярата. Бакчасында матур гөлләр үстереп, өйдә дә гүзәллек һәм пөхтәлек булдырырга тырыша. Күпме генә тормышында авырлыклар очрамасын, барысын да җиңеп чыгып, сынмый, сыгылмый яши. Безне дә көчле булырга өйрәтә. Газизыбызның кунакчыллыгы турында сөйләп тә бетергесез. Ярдәмчеллеген бар да белә. Көнме, төнме, ул ашыгыч ярдәм сыман бар кешегә дә булышырга омтылып тора. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге. Һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде мин үзем әби булсам да, син һаман минем хакта киенеп, мин дип ақталып гомер итәсең. Синең алда мин түбән генә башымны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләремне әйтәм. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйм. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет, шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә без балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сиңа. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең минем өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгым да арта сиңа карагач, минем өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән әнием, ихлас килеш сине котлыймын. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыймын. Әни дигән сайын күңелкәем талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, барыбер шул кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдым. Хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Расимә Исхаковна, кызыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенде. Рәхәтләнеп соралуын үтибез. Бәхетле булыгыз. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Рәхмәт сиңа әнием, рәхмәт диям, мине саклап яклап үстердең. Кырау төшермәдең, сындыртмадың, көчле булды пекен күрдең. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем, әнием син минем терәгем. Исәнлегең булсын бәгърем минем, саулык
minnan siňa bölegi. Yılmayılı qaraş bilen Bülekledin irde kişileri İman nuru kudret zor kişi birdin Şını varsın deyip tilegin Rahmetlerim şiksiz siňa minin Enim seni minnem diragin İsenligin bolsun dağrım minim Sağlık minnem siňa bölegen Kiňeşlerin köňelime Ýyly urun taby burun aşa Kılgan dugalaryň oky nur bulup Ýüregime kilip tutaşa Rahmetlerim şiksiz siňa minin Enim seni minnem diragin İsenligin bolsun dağrım minim Sağlık minnem siňa bölegen İsenligin bolsun dağrım minim Sağlık minnem siňa Расима Исхак кызы Саляева хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы Мәскәү шәһәреннән оныгы гүзәл тормыш иптәше Тимур, оныкчалары Милена һәм Элина язганнар. Әбием, икенче әнием сыман минем сулар һавамда, яктыртыр, җылытыр кояшымда. Барыбыз өчен дә бердән-бер бик кадерле булып калган иң якын кешебез юбилейын каршылый. Мин бүген дә сөеклем синең янәшәңдә булып, җылы назлы күзләреңә карап, кочагыңа кереп китәсем килә. Озын гомер телик әбиләргә. Аларсыз бит дөнья караңгы. Бер көн әгәр җуйсаң әбиеңне, басалмассың йөрәк яраңны. Исән чакта кадерләрен белеп, ешрак кайтык алар янына. Газизләрен күргәч әбиләрнең күзләрендә нурлар кабына. Ешрак кайтык туган нигезләргә. Исән чакта әле әбиләр, инде күптән сабый булмасак та, алар өчен без бит нәниләр. Бүген мин әбием янәшәсендә булып, аның моңсу карашларын, җылы кочагын сизәр идем. Әбием безнең өчен ныклы терәк, ышар өчен ышанычлы канатта. Ул булганга янәдән-янә авылга, туган йортка кайтасы килә. Сөялләнгән куллары, җыерчыклы йөзләре яшәешебезгә ямь өсти шикелле. Без һаман үзебезне бала итеп хис итәбез. Инде үзебез дә әти-әниләр булсак та. Йөрәктә яшәгәнгәме? Һәр вакыт әбиемнең пешергән пәрәмәч, кыймак исләре борын төбеннән китмичә, кунакка дәшеп торган төсле тоела. 80 яшь газизыбыз, ул күпләргә бирелми торган биеклек. Сиңа Хак Тәгалә аны олы йөрәгең, киң күңелең өчен бүләк иткәндер. Син барыбыз өчен бер тигез җан җылыңны, йөрәк түреңне бүләк иттең. Бүген дә кайсыбызның гына кайтуын күрсәң дә тигез сөенәсең. Юбилейң көнендә Аллаһ Тәгаләдән тагын берне үтенәбез. Кадерле әбикәебезгә әле тагын озак еллар исән-сау булып яшәргә язсын. Туган йортыбызның уты мәңге сүнми янсын. Син өчен күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып яшәвеңне телибез. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен.
сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әби диеп дәше шундый рәхәт. Рәхмәт, әби, һәммәбездән рәхмәт. Әби булдың, әби булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әби диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде, әби, бәхилләтеп. Кадерле Расимә Исхаковна, оныгыгыз гүзәл гаиләсе белән сезне нык сагынып, матур җыр бәйрәм хөрмәтенә бүләккә юллый. Кабул итегез. Сағынамыз балашағын, жемпәрилі һәр түнін, урамнарда ялан аяқ, тәпиләген жәй күнін, үсіп жеткәш хатирәләр, күз алдынан үтәләр, балашағын һәр мезгелі kütələr, üzülüb sağındıra əbiyim qıymaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları, sağındıra əbiyimnin aşulanğan şaqları. Эшкә тәртипкә өйрәткән әтием чыбыклары, хәзер рәхмәт кенә әйтәм әтием әниемә, аларны миңа тудырган кадерле әбиләргә, өзелеп сагындыра qıymaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları, üzülüb sağındıra əbiyim qıymaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları. Әбиемә ошағанымын, сөйініп туя алмыйм, бигрәк матур шул әбием, көзгедән күзем алмыйм, ул индергән яхшылыклы, сыйдырмас кочакларым, әбиемдә үткән көннәр, иң кадерле чакларым, üzülüb sağындыра әбием qıymaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları, üzülüb sağındыra əbiyim qıymaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları, mişdə qızğan tabasının qolunda oynaqları. Алдагы кытлау сәламе дә Мәскәү шәһәреннән килде. Бу юлы оныгыгыз Илдар, тормыш иптәше Әлфия, Мастяктан кодагыегыз белән сезне Расимә Исхаковна котларга ашыгалар. Җир йөзендә әбидән дә якын, әбидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әбидән дә олы, җанлы зат юктыр. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әбиебез, бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Әбикай, син безнең кояшыбыз.
Sen bizge üz жылыңны биреп, ягымлы сүзләрең белән гел күңелебезне юатасың. Авыр вакытта сынмыйча, сыгылмыйча, безнең өчен яшәгәнеңә рәхмәт кадерлебез. Сиңа кунакка кайтканда без һәр вакыт әбекай шул кадәр шатлыклы карашыңны күреп, үзебез дә бәхеткә күмеләбез. Син безне каршы алырга чабып чыгасың, яныңнан безгә дип пешергән тәмле ашларың исе чыга. Без сиңа кайткач һаман да бала булабыз төсле. Син бер генә дә ардым димисең. Әбекай, без синең белән, синең көчле булуың белән горурланабыз. Нинди генә кыенлыклар килеп чыкмасын, син үзеңнең оптимистик карашыңны югалтмыйча алга атлыйсың. Барсы өчен тагын бер тапкыр мең рәхмәт сиңа. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Дөньядагы иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер син. Сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Әбекай, һәр көн үзеңә изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Һәр вакытта да шулай шат, киләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга таба да шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын сиңа Ходай. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизем минем, игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әбием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Хөрмәтле Расимә Исхаковна, юбилеегез мөбарәк булсын. Бала оныкларыгызның җан җылысын татып алда да яшәсәгез иде, бәхетле булыгыз. Ömür birselerde biz bit üstek senin koynundan bala şakının bütün matur şağı uzadı ebekey senin yanında. Görsətti qıyın şaqlarda Dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlərin şıqanında Ömür uzğan sayın sağındırır İzke düşe avıl uğramı Senin bilen yürgen su boyları Çilek şiğan urman kırları Şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum Yazmış küpürlerin şıkanda Sima ebekeye Sin bolğanğa yaşim süyünür Bizden barı olu hürmet göre Yaşa eli eyde süyünür Görsətti qıyın şaqlarda
Алы бәйрәмнәр каршылаганда бар якыннар бергә җыелгач, күңелгә әллә ничек рәхәт булып китә. Бүген сезнең бәйрәмдә кодагыегыз Галия Рязаповна Рафикова, улы Чингиз белән дә читтә калмаганнар. Яраткан кодагыебыз, без синдәйләр гүзәл кешеләрне күргәнебез дә юк гомер барышында. Әлхәмдүлилләх, зарларыбызны да, шатлыгыбызны да бүлешер кешебез бар. Син ул. Сиңа сыкланып тоя алмыйбыз. Тәңребез күрсәткән туры юл белән барып, намазларыңны укып, бик матур гомер итәсең. Кабуллардан булсын иде якыныбыз. Ел сайын сезне сагынып кунакка кайтабыз. Балаларыбыз да сезне бик ярата. Үз өйләрендә шикелле сездә бик яратып кунак булалар. Ачык йөзле, эшкерсез һәм ягымлы, кешелекле һәм шәфкатьле кодагыебызны без генә түгел, бар райондашлары чын ихластан олылыйлар, хөрмәт итәләр. Чөнки эчке дөньясы чиста һәм матур, рухы бай булган кодагыебызның тышкы кыяфәтеннән үк җылы яктылык бөркелеп тора. Без аның белән озак еллар бергә, тату булып яшибез. Нинди йомышым төшсә дә аңа барабыз. Ул үзенә авырлык килсә дә, бүтәннәргә җан ярасы булырдай сүз әйтүдән тыелып калыр. Игелекле гамәле, акыллы киңәше, дөрес юнәлеш бирүе белән ярдәмгә иң мохтаҗ булганнарга да канат куйгандай йогынты ясый ала торган кеше. Кодагый шикелле кешеләр бик сирәк очрый торгандыр мөгаен. Ул туганлык хисенең мәгънәсен аңлап, аны кадерли белеп, без якыннарына карата мәхәббәт һәм хөрмәт белән яши ала. Без дә аны шиксез хөрмәт итәбез һәм гел янәшәдә булып, йөрешеп, аралашып торуыбыз турында өметләнәбез. Хөрмәтле кодагыебыз, күңелең киң булын икән, хисләрең ак чәчәкләр, күзләрең зәңгәр күкләр, гашык сиңа күңелләр. Исәнлек, саулык сорыйбыз Ходайдан сиңа бу көн. Саулыктан Ходай аермый, тормышың булсын бөтен. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Кабатлана диләр туган көннәр, тигалар елда үзгә. Бик кадерле һәм кирәкле син кодагыебыз безгә. Бергә озын-узак яшәүләр язсын алда. Бар хөрмәт, сөю, кадерне ишет алдагы җырда. Хөрмәтле Расимә Исхаковна, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ömür uza, ölmek tuza, yıllar burazna sıza. Bal kuva koy bir kişiler, bir-birsin uza. Sinen de kala bu dünya, ol minnen de kalaşak. Her biri bizi bir gün Huday, karşısına barışak. Yakınlarını kadirlerlik iman bulsun canlarda. Biz Hudaydan bayılık tügel, sağlık sırık dağınardan. Sinden de kala bu dünya, ol minnen de kalaşak. Her biri bizi bir gün Huday karşısına barışak. Решат, ты знаешь, как я тебя сильно люблю? Не было еще ни одного дня, чтобы я сомневался в своей любви. Матурам, başarılı. Hoş. Bakın sen kursunlar öyle как я тебя люблю. Бар dünyada her kimning de nasip bo'lgan ilishi. Xudo yozganidan eli uzalmagan bir kishi. Senden de qala bu dünya,
mende kalacak.